Изге Рамазан айында шәрәфле кунаклар килүе айрыша көтүп алына. Узып барышатына да Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәнов Мөслимгә эш сәфәре белән килде. Ул район башлыгы Альберт Хуҗин белән очрашты, аңа Коръән тәфсире бүләк итте. Мөслим районында яшәгән дин кардәшләребезне, милләттәшләребезне 11 айның султаны булган мөбарәк Рамазан шәриф айлары белән ихлас күңелемнән котларга телим. Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек, истиқамәт насип әйләп Раббым. Бик матур, бик нурлы менә шушы Мөслим районында да бәйрәм хисе тудырылган. Әлхәмдүлиллаһ, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тынычлык, иминлек, бәрәкәт иңдереп, шушы җирлектә яшәгән дин кардәшләребезнең, барча мөселманнарның Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны, күрсәткән ярдәмнәребезне, эшләгән игелекле эшләребезне кабуллардан кылса иде, я Рабби. Илфар хәзрәт Җәмигъ мәчетендә районыбыз имамнары белән очрашты. Районның аксакаллар шурасы җитәкчесе булып эшләгән Расих хәзрәт Каюмовка Татарстан Республикасы мөфтие Камил Сәмигуллинның һәм Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең аксакаллар шурасы рәисе Айрат Аюповның рәхмәт хатларын тапшырды. Бүгенге көндә инде әлхәмдүлиллаһ шөкер, үзебезнең районыбызның үзәк мәчете, Җәмигъ мәчетендә очрашулар бар, очрашулар була. Шушы очрашуга ният кылдык. Аллаһның рәхмәте, Аллаһның хикмәте белән үзебезнең республика җирлегеннән дин белгече килә, һәм инде аның вәгазьләрен тыңлап, үзебезнең гыйлемнәребезне арттырырбыз, һәм инде үзебезнең яшәешебездә кулланырбыз дигән теләкләрдә, өметләрдә калабыз. Рамазан айының рухы районнарыбызның барлык авылларында сизелә. Мәчетләре булмаган авылларда да дини тәртипләрне саклап яшәргә тырышалар. Шуганка авылы шундыйлардан. Тәрәвихкә күрше авылга барабыз, Балан авылына. Безнең авылда мәчетебез юк. Төзеп киләбез. Менә хәзер инде стенасын төзеп куйдык. Түбәсен ябарга токталар алып кайттык. Шуңа менә җәй көннәрендә Алла бирсә, шушының түбәләрен ябып, аннан соң инде тагын да төзеп бетерү ягында йөрибез инде. Кунак район күләм ифтар мәҗлесендә катнашты. Изге ай турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва саллям сөннәте хакында вагаз сөйләде. Авылларда тәравих намазларына йөрүчеләргә күчтәнәчкә хөрмә җимешләре таратылды. Гөлнәҗә Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.